Зур Чүрекли авылында яшәүче, güzel чәчкәдәй булган кыз бала Аюпова Гөлнур Усмановнага 6 декабрь көнне 7 яшь тула. Матур гомер бәйрәме белән ихластан аны әтисе Усман, әнисе Венера, апасы Ләйсән һәм сеңлесе Айгөл котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 7 ел элек икенче көтеп алынган кызымны күкрәгемә кыскач, Аллаһы Тәгаләнең бәхетле кулы итеп үземне хис иттем. Бар кызларым да минем бик кадерлеләр. Ә менә Гөлнурыбыз янәшәбездә терәгебез, ышанычыбыз һәм юанычыбыз да булып тора. Балабыз аеруча сәләтле дә өстәвенә. Йомшак күңелле былбылыбыз безгә карата гына түгел, ә бар туганнар, дусларына карата да бик ягымлы. Һәрчак ярдәмгә ашыгучан булып үсә. Мәктәптә дә ул сыйныфташлары арасында абруй казанып, һәрберсе белән уртак тел таба алды. Күп санлы дуслары аны үзләренчә яраталар, ә укытучылары тырыш балабызны һәр вакыт күпләргә үрнәккә куялар. Быелгысы елны алтын алмабыз инде 1нче сыйныфка барды. Авыр чакларында без һәм туганнары да гел янәшәсендә булуыбызны ышандырабыз. Ышанычлы җилкәләр артында кызым бар. Шуңа хыял максатларыңны югары тот. Кадерле кызыбыз, апам һәм сеңелем. Рөхсәт ит сине ихластан шушы матур туган көнең белән котларга. Алда да шундый ук көчле, сау-сәламәт булып, безне гел шатландырып һәм сөендереп яшәсә идең. Син безнең күз карабыз, олы горурлыгыбыз, кызыбыз. Апаң һәм сеңелең сыман ук йөзебезгә кызыллык китермичә татлы алмабыз булып җитеш. Начар кешеләр юлларында очрамасын иде. Гел туры юлдан гына атларга фәрештәләр үзләре сиңа ярдәм итсен, балакай. Менә җитте 7 яшең, матур кыз үсеп җитте. Каярада сабый чагың алтыным үтеп китте. Матур кыз булып горур син атлыйсың алга таба. Сабыр булган сары алтынга кызыбыз диләр саба. Батырлыгың югалтмыйча кадерлебез яшә әле. Сине балам матур тормыш алда хәзер дәшә әле. Ата-ана хакын хаклап, туганлыкны кадерләп, яшә балам гомереңне матур җырлардай көйләп. Котлы булсын туган көнең, гаиләбездә зур бәйрәм. Кызыбызга китерәбез олы теләкләр бәйләм. Кадерле Гөлнур, бар теләкләр дә чынга ашсын. Якыннарыңның музыкаль бүләгендә кабул ит әле. Бәхетле бул, балакай. Şeşek gibi kızım üse, gülüm üse. Көңіл тула жанны үзіп әтидейсе. Işıklarga әзір гөмер буе. Гүлем үскен тарафларны җилләр исә. Аяз күкләр tilep yaşayım ilkönüme. Şeşek kebek kızım gülüm üser. Bir hasretsiz jırlap üsken bala şağım. Koyunumdan şarşaqını uylap yanam. Ak şeşektey bulsun ide yazmış kayın. Aktan gına yollar dilim sina balam. Şarşağın jiter gider şaqlarım. Seni güder Dili yoklarım. Kirek şağı bulur hallerinden. Min
Kaçarman yıraklardan min sizermen Şakır gına şakır hatta jir şigine Işan kızım ışıp kilip jiterime Qayda gına bulsan qayda yürsen yaşasan Yürek bilen kalırman yeneşe Yürek bilen kalırman yeneşe